Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Işraşu uğruna Qozan degen topşuruğumuzni başlayız. Qonağımız Kirgiziyadan kelgen hanım. Ondağı Tatar uyuşması yetakçısı. Indi barımızda hürmet etken büyük köp işler başkargan kişi Gülsine Haydar kızı Ulmaskolova. Gülsine hanım, hayırlı gün. Hayırlı gün, hayırlı gün. Mine sizni görüme men büyük şadman. İşlegen işleriniz büyük köp Kırgızstanda. Mine özüm de görüp qaytdım. Kelgen haberlerinizden de görünüp tura. Tatarlar her vakit ilimtede, Tatarlar her vakit harekette. Mine bugün günde köp mü Tatar yaşı Kirgiziyada? Bizning yazubuz boyunca 40 ming Tatar, 41 ming Tatar indi. Bizden 40 ming deysiz, ular aralashlarda bit endi. 41 ming Tatar yaşı bizning neydi Kırgızstanda. Biz bütün Tatarlar bilen ilimtede turabız. Çünkü biz bütün şehirde turabız. Her birimiz özümüz bir-birimizge yardım berip, bir-birimiz bilen söyleşip, bir-birimizning ahvallerini yasamasak, bizge şit kişiler yasamay bit endi. Şulay. Şunun için biz Kırgızstanda Tatarlar bik şunday birge bayramlarını birge ötkärәбез. Benim şol bayramlarını ötkärәdigen aldından aytasım kile Rüstem Nurgancha zor rahmetlerimni. Çünkü ol bizge 14-nji yılın maşına berdi. 22 урынныкны. Bizning filiallarыбыз 9 filial bitindi bizning. Аларга yılında yürüy bizning konsertный программа Гилтеге Татарстанга ебәрәлмис bitindi. Elbette. Şunun için biz bütün yerге barganda surap yürüydür egende kıyınçılığı. Hazır kirek oturabızda kitebez. Gülsine hanım, mine milletini onda toplap turu için, birleştiru için elbette jitekşinin aktif bolu gerek, onun abroyu gerek. Mine biz barganda görüp qayttık. Bizning bilen işraşıga ul vaqtdagi Kırgızstan prezidentinin xotyny Reysa Atambayeva da keldi. Mine dostana münasabatiňizni görüp de şaqqatdyk biz. Mine şunday bulgaныгыз üçün rahmet sizge. Mine Tatar halkı ul bitinde nersegine işlese de, nersegine başlasa da birdem işlerge tırışa. Şaralarına da, beyramlarına da. Mine iň zor, iň töp ütkärgen şaralarınız nendiler? Иң төп үткән чаралар беренче инде безнең татар халкының бәйрәме бит инде Сабантуй бәйрәме. Сабантуй бәйрәме зур итеп үткәрәбез. Менә шуны әйтәсем килә, безнең кырыйдагына 60 километр бездән Бишкек янындагына Такмак дигән шәһәр бар. Анда татарлар беренче күчеп килгән татарлар андалар ие. Анда бер дә татар Сабантуй үткәргәнбез. Икенче ел Сабантуй үткәргәнбез. Менә беренче елны килделәр, әскерле. Менә быел килделәр, беләсезме? 2000 якын татар килгәннәр. Авыллардан да килделәр, машиналар белән килделәр. Шул хәтле күңелле итеп әйтеп үткәрдек. Артистлар килделәр бит инде. Аның хәзер җитәкчесен яңарттык. Хәсән абый тоже бик шундый кешелекле татар халыклы кеше. Шуның өчен иң беренче шул безнең инде елына көтеп ала торган бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме бит. Ну без Сабантуйны бәйрәмебез үткәрмибез. Курбан гайтны үткәрәбез. Ураза бәйрәме, Мәүлид айларын, әле безнең шуны әйтәсем килә, елның безнең оешмада йөргән яшьләр, алар өйләнешәләр, кияүгә чыгалар араларында. Менә 2 ел буена 25 ноябрьдә туйлар ясадык. Татар гаиләләре барлыкка килә. Ул бит әле ничек тә менә 25-нә туры килә. Алар инде менә оешмага безнең киләләр, без аларны инде каршы алабыз. Үзебезнең көч биткәнчә инде бүләкләрне бирәбез. Аннан соңына китәр ЗАГСка барырга. Без Кыргызстанда яшибез бердән булып. Минем әйтәсем килә Кыргызстандагы хөкүмәткә безнең зур рәхмәт. Сез әйтеп куйдыгыз, менә Рәйса Атамбаева безнең үзебезнең оешманың безнең член президиум бит инде ул безнең. Актив әгъзасы. Активный, әле дә булса инде гел килеп, гел сөйләшеп тора менә. Мин аңа рәхмәтлемен. Ул инде ничек дип әйтим. Бәлкем даже ул бит инде шунда Кыргызстанда туган. Аның барыбер бит инде татарга бик якынлыгы юк иде. Хәзер менә безнең белән яраша башлагачтын. Мен уйым буенча, ул бит монда килеп китте. Рөстәм Нургалич каршы алды, съездга килде бит инде. Бик яхшы каршы алды кызаны. Шуннан соң да ул инде үзен хәзер менә Milli хисле. Алмазга да рәхмәт. Алмазда гел безнең белән бергә. Мин гел сөйләшеп торам бит инде. Әйтәсем килә Кыргызстандагы bütün җитәкчеләр безне яхшы күрәләр. Biz de onları yaxşı görüyoruz bit indi. Менә Рөстәм Нургалиевич килеп китте бит инде тагын Игорь Кочевников булды. Анда безнең татарларга оешма җыелышу булды. Васил Гаязович килде бит инде, безнең оешмада очрашулар булды. Әле безнең бер апага 80 яшь булды, бер апага 85 яшь булды. Васил Гаязович алар белән җырлады. Әйе, без күрдек. Җырлады инде алар белән. Ул бит Тәнзилә апа, кемгә 80 яшь җырлаучылар апа, ул үзе Казакстаннан килде. Кызлары тора инде, кызларына килде инде һәр безнең белән бергә. Беренче безнең җырчыбыз ул. Ул әйтә инде: "Апакаем,
шул бик тәмле сөйле. Апакаем, миңа шундый бүләк бер кайчанда булганы юк ие. Аңа инде олы кеше бит инде. Аңа Васил Гаязов аңа бүләкне биреп, аның белән бергә җырлау. Ул апаның инде дәртен күтәреп, Яшәү өчен бер стимул дип әйтергә кирәк. Икенче көнне ул ясады бит инде, өстәл ясады. Өстәлдә чагында да минем кичәге үткән туган көнем шикелле туган көн булырга тиеш түгел, булачак та түгел диде. Шуның өчен Васил Гаязовка тоже рәхмәт. Барып, йөреп, күреп, кешеләр белән сөйләшеп. Аннан нәрсә менә мин шул хәтле хөкүмәт Татарстанның хөкүмәтенә бик рәхмәтлемен. Әле 3 апага ислаховый аппаратта бирделәр бит инде. Алар Васил Гаязов күреп торды, анда ул апаларын сөйләде дә берсе инде аның ишетми, булай итеп кенә әйтәсең куллары белән. Шуның өчен менә Татарстан бер нәрсә сорасак без игел ярдәм бирә. Мин конгресска зур рәхмәтлемен. Менә безнең 2 бала мусулман буенча кирделәр бит инде. Берсе исламский институтка, берсе мәдрәсәгә кирделәр. Аларны да кертер өчен Илгиз ярдәм бирде. Ленара бирде и Денис. Гөлсинә Хәйдәровна, менә ничә балагыз укый Казанда? Балагыз дип әйтүем сез Башында минем балалар кебек инде. Менә бүгенге көндә, менә без бит 2002 елдан бирле апарабыз бит инде. Шуның эчендә 3000 артык бала Татарстан югары куйыкларында укыды. Татарстан, шуларныкынан беләсезме? 3 генә кайттылар. Берсе шул монда укыганнар семья ясадылар. Безнең ишмада йөрүчеләр бит инде. Икенчесе безнең моннан алып кайтты, татар кызын алып кайтты. Берсе тагын анда кайткач өйләнде инде. Алар да хәзер бүгенге көндә әйтәр, юк китәбез, без сагынабыз Татарстанны дип. Шуның өчен менә шунсы кыен, элек бит квоталар бирәләр иде. Менә хәзер шул квоталарны алдылар. Ничек тә булса, без әйтмибез һәрбер барага дип. Да, нинекеннән ансы кыен хәзер. Менә безнең бит оешмада активны йөрүче балалар бар. Җырла, биеп йөрүчеләр бар. Шул менә елына 3 урын бирсәләр дә без рәхмәт әйтерик. Шуның өчен шул бик безнең өчен кирәк ул. Кирәкле бер. Алла белсә, бу хәл ителер дип ышанам. Шулай дип. Менә Гөлсинә Хәйдәровна, сез бит туган телне саклау буенча да зур эшләр башкарасыз. Сезнең балалар быел халыкара татар теле олимпиадасына килделәр. Безнең студияда булдылар, чыгыш ясадылар, шигырьләрен сөйләделәр. Монсы да бит яшьләргә менә туган телгә мәхәббәт тәрбияләү дигән сүз. Монсы да бик кирәкле эшебез. Менә беләсезме, безнең бит инде нинекеннән воскресный классыбыз бар инде, хәзер 28 ел безнең классыбызга. Мин шуның өчен әйтәсем килә, безнең бит нинекеннән Казанский федеральный университеттан проект буенча Каюм Насыйри исемендәге факультетны ачып, инде воскресный классны ачып бит. Менә быел декабрьдә ул уже бетә аныкы. Чөнки ул бетә дип без инде нитмибез, калмыйбыз. Хәзер безнең асыл бала дигән без учебный центрны ачтык. Анда без подготовка балаларны школга да ясыйбыз, вузда да ясыйбыз, төрле уеннарга да өйрәтәбез. Анда бик матур 260 квадратный метрны бирделәр, әле тагын 200 квадратный метрлы ясап бетерәсебез бар. Аны безнең бизнесменнарыбыз ясадылар. И хәзер инде шул көннән безнең Каюм Насыйриның классын күчерәбез инде анда. Шуның өчен алда киләсе эшләребез күп. Без аны сөенеп кенә эшлибез бит инде. Гөлсинә Хәйдәровна, мен карап торам, башыгыздагы яулык дип әйтим микән, шалма дип әйтим микән, шундый матур үзгә Казаннан алдыгызмы, үзегездән алып кидегезме? Хәзер менә бу безнең үзебезнең ясаган яулыкларыбыз инде. Хәзер бит инде барыбыз да культурный гаиләндер, яулыклы бәйләмибез. Ә моны кигәчне үзе күренеп та тора. Башы да ябылган, муенында ябылган. Менә минекенә безнең әле зуррак ясаганнарыбыз да бар. Төрле чәчкәләр, чәчкәсе төрлеләр дә бар. Үзебез ясыйбыз дигәнегезне ничек аңларга? Менә безнең бит үзебезнең берничә машинабыз бар бит инде. Шуның ишмә каршында инде. Шуның өчен ул бит инде кешеләр дә эшлеләр инде, эш була. И без бит общественная организация. Аңа компьютерлар эшләргә кирәк. Шундый расходлар бар. Шуның өчен үзегез күрәсез. Үзебез күрәбез көнебезне. Матур бит, матур да игътибар итә торган. Гөлсинә Хәйдәровна, бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау кайтып җитегез. Андагы милләттәшләребезгә бездән сәлам җиткерегез. Рәхмәт. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруның кунагы Кыргызстаннан килгән милләттәшебез, андагы татар милли мәдәни оешмасы җитәкчесе Гөлсинә Хәйдәр кызы Үлмәскалова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.